Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, телевизор караучылар. Башкорт телен хаклау һәм үстерү фонды тарафыннан 2019-2020 елларда бик күп кенә мобиль кушымталар эшләнелде. Шуларның береһе булып IQ бала баш тора. Бу кушымтаны бит Казакстан эшкуары, җәмәгать эшмәкәре Алмаз Тапиев белән бергә эшләнек. Авторы буларак, төзүчесе буларак ул һәм аның командаһы торһа, истәлеген Башкорт телен хаклау һәм үстерү фонды эшләне. Без һүзләрне тупланнык, тәрҗемәләнек һәм яздырдык. Бұл һүзләрне бит Тамыр студияһында яздырдык. Уларга зур рәхмәт. Бұл кушым белүебезчә, безнең балалар тирә-як мөхитте уен аша танып белә. Ошо кушымда нәкъ ана шул уңайдан эшләнгән. Монда бирелгән сагу хүрәттәр, анимациялар бирелгән. Балаларга бик сагу. Әйдәгез без шуны экранда карап бергә эшләп үтәйек. Әгәр дә һезнең Android системалы телефондар булһа, һез уны Play Market'тан үзегезнең телефонга yüklәп ала алаһыгыз. Әгәр дә iPad'тар, iPhone булһа, уны һез App Store'дан таба алаһыгыз. Димәк, мин монда yüklәнен басабыз, әдерәк кенә көтәргә кирәк, ингән вакытында ошаярып инә, сабырлык кирәк. Һәм безнең төймә килеп сыга инәү. Ошо төймәгә басып без инәбез. Безнең монда бер нисә бүлек бирелгән. Монда һөнәрдә төстәрдә өйрәнергә мөмкин, һүзләр бирелгән, һәм пазлдар бирелгән, һәм башкалар. Әгәр дә без төстәрдә өйрәнергә теләһәк, без ошында басабыз һәм инеп китәбез исенә. Безгә төстәр бирелә, хайлайбыз. Ә телефонда эшләгәндә буның тавышы сыга, һәрбер төскә басып тыңлап карарга мөмкин. Әгәр дә дөрес җавап бирмәһәк, безгә тагын бердә эшләп карарга куша. Әгәр дә дөрес җавап бирһәк, без уеныбызны дәвам итәбез. Икенче бүлеккә инеп карайык. Мәсәлән, пазлдарда йыяйык. Әйткәндәй, бұл эште эшләгәндә, уенда уйнаганда балаларның вак моторикаһы эшләй, бик уңайлы һәм бик кызыклы. Тиз генә итеп, шулай итеп йыеп, улар ошо эште башкара алалар. Шулай ук хүрәтте дөрес йыйһалар, хүрәттең исеме ат дип килеп сыга һәм уен дәвам итә. Һезнең һораударыгыз булһа, бұл кушымта буенча рәхим итеп һорагыз, без җавап бирергә әзер. Һораудар булмаһа, икенче кушымтага күсәбез. Хәзер Фәнзилә, икенче кушымтага күсер алдынан, әле без IQ балабаш кушымтаһы буенча һорау яңгыраткайнык. Колак хүрәте ниндәй рәттә, нисәнче рәсем итеп бирелгән дигән һорау. Безнең менә WhatsApp-ка әле монда беренче рәт, беренче ул, монда теге нисектер кем нисек уйлай шулай алгандар шикелле. Һәм икенче рәт, өченче хүрәт. Дөресме? Әйе, дөрес. Шулай да. Аның аватар кәнде матур итәле. Ихлас күңелдән котлайбыз менә шу аватарка, без һезне тәбрикләйбез. Дөрес җавап булды. DNS техника компаниясына һезгә сертификат котлайбыз. Шулай дип, Инофонд кушымтаһы буенча һорау. Ул да булһа, Инофон кушымтаһындагы сюжетлы картиналарның береһендә итәк хүрәте ниндәй төстә бирелгән. Шулай дип, Инофон кушымтаһындагы сюжетлы картиналарның береһендә итәк хүрәте ниндәй төстә бирелгән. 2937 3077 177 ядыгы бүләк итә. Инофон кушымтаһына күсәбез. Бұл кушымтаны без Туймазы калаһынан Руслан Габидуллиннан эшләнек. Кушымтаның авторы һәм төзүчесе буларак ул тора. Эске ягын шулай ук фонд хезмәткәрләре эшләнә. Бында һүзләрне тупланнык, йыйдык, темаларга бүлдек. Әлеге көндә бында 400 һүз бирелгән. Ул һүзләр безнең көн күрештә еш кулланылган һүзләр. Әйдәгез шулай ук күрһәтеп үтәм. Инәбез Бында безнең 5 бүлек бирелгән. Мәсәлән, фатир бүлеген асһак, безнең монда һәрбер бүлектең үз бүлексәһе бар. Йокы бүлмәһе, кунак бүлмәһе, аш бүлмәһе һәм башкалар. Шулай ук һәрбер бүлеккә инеп, үзебез теләгән һүзне таба алабыз, үзебезгә кирәкле теманы өйрәнә алабыз. Әйдәгез бында кирип, мин һезгә күрһәтеп үтәйем. Хатып алган нәмә, мәсәлән, базар. Бұл темага кирһәк, безнең бұл темага ярашлы һүзләр монда безнең сыга. Һүзгә бассак, һүзнең башкортса аудио язмаһы һәм русча аудио язмаһы ишетелә. Бұл бик уңайлы, чөнки телде өйрәнгән кеше һүзне ишетеп кенә калмай, нисек яңгыраганын, буның нисек язылганын да күрә. Экранга күрһәк күрә кыяр һәм астында русча. Шулай ук һәрбер һүзгә шулай эшләнгән. Бұл телде өйрәнүчеләр өчен бик эффектив, кешеләргә адыстар буенча бик охшай. Һораударыгыз булһа, бұл кушымта буенча һорагыз, рәхим итегез.
Шулай итеп, тамашачыларыбызга Хәерле һүдде кис. тапшырабыз. Рәхим итегез. Был кушымталы эшләү өчен интернетка тоташу мотлакмы? Һораулы өчен зур рәхмәт. Ысынлыкта был кушымталарда үзебезнең телефонга яки мобиль кулланмага йөкләп алыр өчен интернет кирәк була әлбиттә. Әгәр дә ул һезнең телефоныгызда куелган икән, уның эчендә эшләр өчен интернет кирәк түгел. Аңлашылган сираттагы һораулар кемдән булыр? Әгәр дә кызыксындырса, рәхим итегез. Һораулар булмаһа, әле бездән һорау яңгыраган Инофонд кушымтаһындагы сюжетлы картиналарның береһендә итәк һүрәте ниндәй төстә дип. Шулай итеп, дөрес җавап ул һары. Һары. Һәм безгә менә һары дигәндә зәңгәр яшь